Балалар һәм яшүсмерләр катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләрен киметү һәм кисәтү максатында республика буенча юлда балалар операциясе бара. Балаларның иминлеге өчен беренче чиратта әти-әниләр җаваплы булса да, үзләре үк шушы иминлекне кайгыртырга оныта. Мөслим районында үткәрелгән профилактик чара барышында 3 балага "Тукта, синең тормышың куркыныч астында" дигән профилактик карточкалар төзелгән. Күпчелек җәяүлеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәми ди дай инспекторлары. Узган елны инде безнең пешеходларга юл бирмәгән водительләргә 38 беркетмә төзелде. Аның инде штрафы 1,5 мең. Быел 8 водительгә беркетмәләр төзелде, 60 беркетмәләр төзелде. Юл бирмәгәнгә һәм инде бик күп очраклар пешеходлар үзләре дә кызылга чыгаларның светофорның тиешле җәяү урыннары булганда тиешле урыннардан чыкмыйлар, аларга да 6 беркетмә төзелде җәяүлеләр. Алкоголь кулланып руль артына утыручылар үзләрен генә түгел, әйләнә тирәдәгеләрне дә куркыныч астына куя. Спиртлы эчемлекләр кулланган кеше машина руле артына якын да килергә тиеш түгел. Безнең узган елга чагыштырганда 2025 елда 64 факт булды инде. Исерек хәлдә руль артында идарә итүчеләр, водительләр белән быел үтеп баручы январь айында бер исерек хәлдә руль артында идарә итүче водитель булды. 45 мең штраф каралган инде. Һәм ел ярым лишение инде. Күпчелек юл хәрәкәтләре кагыйдәләргә буйсынмау сәбәпле килеп чыга. Тиешле тизлекне сакламаган, җәяүлеләргә юл бирмәгән, балаларын махсус автоутыргычсыз йөрткән шоферлар да бар. Кагыйдәләрне бозмагыз, иминлек бары үзебездән тора. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.